Электрон почтабызга келген кытлау хатларын барлап тапшыруны башлыйбыз. Иске Кулатка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Нефтеюганск шәһәрендә гомер кичерүче Шаяхметова Алсу Рифат кызын 35 яшьлек юбилейлы туган көне белән яраткан тормыш иптәше Наил Рафуатович балалары белән, кызы Азалия, уллары Ринат, Абдулазиз һәм Азамат кайнар кытлыйлар. Минем яраткан хатыныма мәхәббәт турында гомер буе сөйләп торырга мөмкин. Чөнки ул иң саф, иң изге хисләрне татырга лайык кеше. Алсуым минем тумышы белән Иске Кулатка бистәсеннән. Аны очраткан көннәрем һаман да хәтердә. Ул шул кадәр күбәләктәй матур очып, җиңел шәйри иде. Аның йөрешенә, көлешенә, тавышына гашыйк булып, нәкъ шул кеше минем балаларымның әнисе булырга тиеш дигән фикергә килдем. Шул көннән алып, гаилә тудыру хыялы белән янып яшәдем. Шәһәрдә яши башладык. Алсуның авыл җире баласы булу сәбәпле бар эштә хәленнән килгәне билгеле иде. Ул гаиләсендә гел пөхтәлек, уңганлык күрсәтте. Аның йомшак күңеле, җылы йөрәге, балалар ярату сәбәпле бер-бер артлы татлы алмаларыбыз тууына сәбәп булды. Сөекле хатыным, һәр булдыклы ир ат артында акыллы хатын кыстыра диләр. Минем уңышларым артында да син, иң тәүфыклы, иң акыллы, яраткан шәшкәм торасың. Мин беләм, күп үрләремне синсез яулый алмаган булыр идем. Гомере буе миңа тугрылыклы булып, түзеп, сабырлык күрсәтеп яшәгәнең өчен зур рәхмәт. Бел, мин сине бик нык яратам, җаным. Хатынымның туган көне, сөеп, кышып аламын. Артларыннан киткән чакта гел күзәтеп каламын. Озак еллар яшәсәк тә, һаман яратам үзен. Бары уңай сыйфатларын күрә күңелем, күзем. Газиз шәшкәм, гомеремнең син иң олы бүләге. Тузмасын ул мәхәббәтнең яшьли кигән күлмәге. Кытлы булсын туган көнең. Бездән теләк кабул ит. Минем белән икәү бергә 100 яшеңә кадәр җит. Кадерле никайыбыз. Без дә әтиебезнең теләкләренә кушылып, сине матур туган көнең белән кайнар кытлыйбыз. Безнең өчен гел кайгыртып яшәгәнең өчен, бары балаларым дип тырышканың өчен олы рәхмәт сиңа. Үсеп җиткәч без дә йөзеңә кызыллык китермичә, сине гел шатландырып торырга тырышырбыз. Иң гүзәл безнең әнкәебез, иң матуры ул безнең. Әллә каршы килер өчен берәр сәбәп бар сезнең. Тәмле-тәмле ризыклары, бигрәк йомшак куллары, сыйпап алада чәчләрдән юк була борчулары. Әнкәебез, кытлы булсын матур гомер бәйрәмең. Кабул ит ихлас йөрәктән матур кытлау бәйләме. Кадерле Алсу, бар якыннарыгызның изге теләкләренә без дә кушылабыз һәм махсус тормыш иптәшегез сайлаган җырны сезгә бүләккә юллыйбыз. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын.
Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Шаяхметова Алсу Рифат кызын 35 яшьлек матур юбилее белән ихластан котлап, назлы, ирегүле котлау сәламнәрен туган якларыннан, иске Хулаткадан әнисе Наилә Җиганшевна, әтисе Рифат Алимҗанович, әбисе Халида Каюмовна, бабасы Джанша Адельшевич һәм якын туганнары ирештерәләр. Булса да була инде ул бу дөньяны яктыртыр өчен килгән кеше. Гаиләбезнең йолдызы, güzel шәшкәсе, балакайыбыз Алсу өчен падишах кызы сыман үсте. Ләкин бердән бер кыз булса да, без аны артык иркәләмәдек. Киресенчә, тормышка кирәкле булган бар эшкә өйрәтергә тырыштык. Әтисе дә, әбисе дә үлеп яраталар иде аны. Ә минем өчен инде, әнисе өчен ул бөтен җиһан булды. Әйе, сүзләрем дә, серләрем дә бүгенгесе көнгә кадәр уртак. Балакайыбыз, сез бәхетле булсагыз, без дә бәхетле. Гомере буе шушылай саулыкка, бәхеткә төренеп гомер кичерәле. Кадерле без, туган көнеңдә без дә читтә калып кытламыйча булдыра алмыйбыз дип дәвам итәр якыннарыгыз. Чөнки син безне бу тормышта туры юлга күндереп, гел якты юл күрсәтеп яшәүчебез. Алсуыбызның бер ягы бар. Ул артык гадел. Шуңа күрә турыдан туры, ни уйлый шуны сөйли дигән кебек. Моның өчен без аны аеруча яратабыз. Наилең белән бергә балаларыгызны матур гына үстереп, аларның бәхетенә куанып, һәрбер казанышларына шатланып яшәгез. Алтын куллы, татлы телле, йомшак җанлы кешебез. Сине туган көнең белән тәбрикләргә килдек без. Теләкләребез бик күп булыр, тыңлап кына ал әле. Гомер буе тик бәхетле булып кына кал әле. Тормыштагы киртәләрне җиңел итеп үтәсең. Әгәр якыннарың артта калса, тыныч кына көтәсең. Ашыкмыйча бу тормышта гомерне кичерәсең. Әйтерсең дә алдан ук син ни булырны беләсең. Гаиләгезгә сыкланырлык, балалар күз тимәсен. Сезнең өегез янына кайгы хәсрәт килмәсен. Бәхетләрдән башка сиңа уңышын телигәле. Бизәр өчен бәйрәмеңне матур җыр биригәле. Кадерле Алсу Рифатовна, без дә бар теләкләргә кушылып, сезне матур бәйрәмегез белән котлыйбыз һәм музыкаль күчтәнәш тыңларга көтеп калабыз.
Бар җимештә татлы түгел, булса да чәчәге ак. Татлы дип алданулардан ерак бул балам булсак. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма балам кыйында әнең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтыным көмешем. Телим җандай кыз балама, бәхетнең зур өлешен. Табынма татлы сүзләргә, мөһим түгел чибәрлек. Табылсын ярың яныңда, тугры гомер үтәрлек. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма балам кыйында әнең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтыным көмешем. Телим җандай кыз балама, бәхетнең зур өлешен. Дуслар булса, чын дус булсын, туганнар йөрешерлек. Татлысын да, ачысын да бергәләп бүлешерлек. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма балам кыйында әнең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтыным көмешем. Телим җандай кыз балама, бәхетнең зур өлешен. Язмыш бирә татлысында, ачысында юлыңда. Акылын тутарга акыл, булсын һәр чак уеңда. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма балам кыйында әнең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтыным көмешем. Телим җандай кыз балама, бәхетнең зур өлешен. Бәхетнең зур өлешен. Бәхетнең зур өлешен. Алсу Рифатевна Шаяхметованы ихлас күңелдән яшьлек таңында килгән 35 яшьлек юбилее белән кайнар кытлар өчен Иске Зеленая авылыннан кайнанасы Нәзирә Алиевна матур хат язган. Сөекле киленем, кызым шикелле үк бик кадерле булган балам. Безнең йортка килеп төшүеңә сизелмичә байтак вакыт узган. Синең хакта мин кулыңнан гөлләр кыйла, авызыннан балдай җылы сүзләр, ә йөзеннән тик хөрмәт кыйла торган балам дип кенә әйтә алам. Син минем улымны чын бәхетле ир итеп, аның сүзеннән чыкмыйча яшисең. Үз гаиләбездә үскән балабыз сыман ук син. Әле бик аз гына яшь булуына карамастан бик җитди үзең. Шул кадәр төпле акыл бар синдә. Миңа да әни диеп кенә хөрмәтләп эндәшәсең. Шуңа да инде мин картайып килгән анага балалар хөрмәтеннән башка бер ни дә кирәк түгел ич. Сөеклем, бәхетең ашсын, ташсын,
Бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Алга табада бер авыздан шулай матур итеп гомер итик. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп җилләрдәй шаулый. Алтын аның кулларыла, көмеш булсын саулыгы. Бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Балаларын шәшкә сыман гөрләтеп үссен иде. Тормыш иптәшен яратып кулга балдагын киде. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Алсудай күркәм кешеләр бу дөньяда юк дибез. Хөрмәтле Алсу Рифатовна, чын күңелдән сезне яратып, кайнанагыз бүләккә дип матур җыр сайлаган. Аны яңгыратмыйча булдыра алмыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилеегыз котлы булсын. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsin her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül Lerge kilerlettiresin Sigen yarın balaların Kireksin dostlar tuğanların Her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kürgen bəxtlərgə kilərlətdirəsin Birgen günler yemeli bir tabında aşılar bigrek temeli her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kürgen bəxtlərgə kilərlətdirəsin durmuşlarının ayaz kürgen bəxtlərgə kilərlətdirəsin Bəxtlərgə kilərlətdirəsin Чираттагы кытлау хаты кабат Ерак Нефтеюганск шәһәренә аша. Матур 35 яшьлек юбилейлы туган көне белән Алсу Рифат кызы Шаяхметованы кайнапасы Гүзәл Рафатовна, улы Илнур тормыш иптәше Иркә котлыйлар. Тормышта бит билгеле төрле хәлләр була. Картлар әйтүенчә, савыт-саба да юганда шалдырды диләр. Шулай тормышта тигез генә бер килеш бара алмый. Ләкин гаиләбездә нинди генә авырлыклар барлыкка килмәсен,
Алсу белән безнең арабызда бер кайчан аңлашылмаулык килеп чыкканы юк әле, дип дәвам итә хатны Гүзәл апа. Бик тату, Аллага шөкер, бер гаилә сыман яшибез. Бу алга таба да шулай булсын иде. Бер туган абый, әне, апа мөнәсәбәте дә турыдан-туры бездән, безнең ничек аралашудан тора. Шуңа күрә туганлык җибен үзмәскә тырышып, гел хөрмәт белән бер-берегезгә карыйк. Гаиләң гәзит журналларга язарлык үрнәк. Барысы да бар шикелле. Шулай шөкер кылып, бергәләп туры юлдан атлап алга барыйк. Киленнәрне усал диләр. Бу юк сүзләр, ышанмыйм. Мин алсусыз, үз сеңелсез кебек бер көн тора алмыйм. Пешерелгән бәлешләргә чакырып алам кунакка, сагындыра шат йөзләре әгәр китсә узакка. Наил белән балаларны үстерегез сөенеп, язмасын киләчәктә дә яшәүләре көенеп. Олы юлның тузаннары туссын искән җилләрдән. Ә син рәхәт сизеп яшә алдагы көннәрдән. Шуңа кабул ит бәйрәмдә иң җылы котлау сүзе. Бул шундый ук сабыр, тыйнак, авырлыкларга түзем. Сыкланырлык синең хылкың, машаллах, күз тимәсен. Зинһар әле яннарыңа кайгы хәсрәтләр килмәсен. Бәхетле бул алга таба, дөньяларның тәмен таты. Без барыбыз яратабыз сине алсу бик тә каты. Гомер юлларыбыз тоташ, без бер гаилә бу дөньяда. Шулай тату итеп безгә язсын яшәүләре алда да. Хөрмәтле Алсу Рифатовна, якыннарыгызның матур теләкләренә кушылып, бүләккә күркәм җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Койчакларда зарланабыз үзебездә бушка. Ә сәгатьләр бердә туктамыйча, гел суга ул бердә уйламыйча. Бәхет теләп сезгә мин җырлармын, шатлык теләп минем бар җырларым бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем. Бәхет теләп сезгә мин җырлармын, шатлык теләп минем бар җырларым бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем. Яшәү матур яшәүләре бәхет, безгә бирелгән бу гомерләрдә. Белеп кенә яшик кадерләрен, кунак кына бит без бу җирдә. Бәхет теләп сезгә мин җырлармын, шатлык теләп минем бар җырларым бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем. Бәхет теләп сезгә мин җырлармын, шатлык теләп минем бар җырларым бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем. Бәхет теләп сезгә мин җырлармын, шатлык теләп минем бар җырларым бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем. Бәхет теләп сезгә мин җырлармын, шатлык теләп минем бар җырларым бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем.